Әкияттә хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Сәйфи Кудаш, Аяу. Шул булыр тиеп дөрес бер юл баюга, борсак сәсеү уе төште аюга. Дөньяла юкдыр уңыш алыр өсөн, кызганмай түкте аю барлык көсөн. Башкаларга да тыныслык бирмәне, яхшы эшкә беркем каршы килмәне. Буш торырга бушаманы беркем дә, кыска көнде куштылар озын төнгә. Кыш буе аткырга тиреп сыгарды, хавандарга үгеде түрән хугарды, казлар кырда шаулап кар тоттылар, тавыктар ашлама йыйнап сыктылар. Кырмысканы беркеттеләр орлыкка, калдырмас дип был эштә ул хурлыкка. Кырмыскага хас бер эшсәнлек менән бакты орлыкты хәстәрлек менән. Тәүге тургай хайрау менән басуда сәсүгә сыкты калышмай аюда. Орлыкты сәсергә тик фән кушканса, тапшырды ул әрлән менән йомранга. Күктән көткән теләкте тапкас ердән, шатланып күнде йомран һәм әрлән. Тултырды улар тәү үз азбардарын, сәстеләр ергә шунан калгандарын. Бер көн аю сыкты кырга йөрергә, килде борсактың сыгышын күрергә. Күргәс бахыр белмәне ни әйтергә, әллә иларга, әллә инде көлергә. Борсактар ултыра унда-бында бер, әйтерһең сыккандар улар меңгә бер. Ни эшләргә белмәне аю асудан, кыскырып, тиргәнеп кайтты басудан. Мәсхәрә итте безне был кырмыска, ел буе түккән хезмәт китте бушка. Орлыкты ул насар ердә хаклаган, шуга күрә безнең борсак сыкмаган. Тикшереп был эште акт төзергә комиссия һайланалар тиз генә. Был эш менән етәкчелек итәргә йөкләне аю әрләндең өстенә. Кырмыска әйләнде бик тиз явызга, астырмайдар хәзер унан авыз да. Эштәр китте, бара торгас бик зурга, узаттылар актты прокурорга. Нисек бетер барып эштең адагы, кем алыр үзенә хаклы язаны? Билдәһе әле был ягы хәзергә, шул сәбәпле мөмкин түгел язырга. Шул мәгънә бар был басняның төбендә. Председатель булһа аю бер бәндә, орлыкты тапшырһа әрлән кешеләргә, һәр колхоз калырга мөмкин шул хәлдә. Әкияттә хакыйкать.